Assalamu alaikum, muhterem milleteşler. Siz Tataristan Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Халыкара туган тел көне уңайыннан студиябызда мөхтәрәм кунагыбыз, филология фәннәре докторы, Казан Федераль университетының атказанган профессоры, академик Рүзәл Юсупов. Хәерле көн, Рүзәл абый, исәнсез. Исәнмесез, Илдар әфәнде, исәнмесез, хәерле телевизор караучылар. Рүзәл абый, менә сезнең мәкаләдән башлыйсым килә. Менә бу вакыйга уңайыннан Мәдәни җомгада басылып чыккан өр-яңа язма "Алгарышның нигезе әдәби тел" дип атала. Монда да минем уйлавымча нәкъ менә шушы барыбызны да борчыган проблема тел мәсьәләләре күтәрелә торгандыр. Әлбәттә. Моның асылы мәкалә, асылы турындамы, гомумән дисезме менә? Әйе, ниндирәк аспектларга тукталдыгыз анда? Хәзерге вакытта татар халкы өчен һәм халык ул бер нәрсә, тагын милләт инде алдынгы үсешкә ия булган, шундый мәдәниятлы, бай тарихлы, дәүләтле халыкның аның исеме милләт. Менә шушы милләтнең язмышы өчен нәрсә дигән соң язмыш ул? Бүген ничек яши, иртәгәсе, берсекөнгә саның, аны нинди язмыш көтә? Менә шушы иң әһәмиятле мәсьәлә ул тел мәсьәләсе, аның теле, халыкның теле. Бу бик җитди мәсьәлә, шуның өчен югыйсә кайберәүләр менә соңгы вакытта халыкның саклануы өчен нәрсә әһәмиятле дигән сорау куялар да. Ул менә шушы рух булу, татар рухы булу, динне саклау, ислам динен, тагын нәрсәләр менә шушы бирелү, табынган булу, шушы халыкны яклау һәм башка китә. Бу әйбәт сыйфатлар, барысы да кирәк. Ләкин бит халыкны, милләтне нәрсә саклый? Беренче чиратта тел. Монда ялгышырга ярамый. Югыйсә, булай да безнең тел мәсьәләсе бик җитди. Халыкның шактый күбесе туган телен хәзер начар белә, белмәгәннәр дә җитәрлек. Ул ачык хакыйкать безнең. Шуның өстендә шушындый агитация алып барсак тагын инде шушы чын татар кешесе булу өчен тел белү шарт түгел дисәң, ул бетте дигән сүзне алсаң. Һич кенә ул зыянлы күренеш, әле ул гына да түгел. Телне гомумән аның теге кухня теле дигән термин бар, русчадан кергән, базар теле дип тәфсиргә була. Менә шушындый гади сөйләм теле бар. Ул сөйләм теле кирәк үзенә күрә, үзара сөйләшкәндә теге ниндидер иҗтимагый аудиторияда булмаганда. Менә бу телне саклау бер нәрсә, анда да билгеле халык саклана, ләкин ул милләт буларак саклана алмый. Аның мәдәнияты, халыкның менә шушы иң алдынгы милләт буларак саклану өчен аның әдәби теле булу кирәк. Әдәби тел. Нәрсә ул әдәби тел? Ул югары үскән, бөтен халыкның иң каймаган халык телене сайлап алган язучылар тарафыннан, галимнәр, зур сүзияләр тарафыннан эшкәртелгән иң әһәмиятле катламы шушы халык теленең. Әгәр дә шушы милли телне саклый алмасак, без ул чакта без алдынгы милләт буларак саклана алмаячакбыз. Бу да бик әһәмиятле. Менә мен бу мәкаләдә шуны күрсәтергә тырыштым. Анда менә кайчак шул сөйләшкәндә тагын мондый сүз көрәштерү була. Бәхәсләр дип әйтик, монда инде фикер алышуда. Балаларны телгә өйрәтү өчен, аларның телен саклау өчен нәрсә әһәмиятле? Гаиләме, мәктәпме дигән сорау. Бу да зыянлы сорау. Кирәге юк. Икесе дә кирәк, икесе дә бик кирәк. Бала тугач та беренче көннәрдән дигәндәй ул бишектә ятканда ук инде үзенең ана телен ишетеп, шуның өчен ана теле дип атаганнар аның. Бик мәгънәле зирәк әйтелгән ул, мәгънәле, акыллы әйтелгән ана теле. Ул башка халыкларда белмим, мен родной язык ул бер нәрсә туган тел. Монысы ана теле бигрәк тә кадерле инде. Шуңа күрә ана өйрәтергә тиеш. Мөмкин булганча гаиләдә ата-анасы да, башкасы туган тумачалары. Аннан соң әлбәттә инде бит гаилә белән генә булмый. Әле хәзер безнең соңгы вакытларда ата-аналарның үзләренең дә белмәгәннәре шактый. Аның объектив сәбәпләре бар. Мин аларны гаип итеп әйтергә җыенмыйм. Чөнки шундый шартлар булды. Күп дистәләгән еллар татар теленә караш түбәнсетеп карау булды. Әле патша заманасыннан килгән
руслардан башка халыкларга теге икенче дәрәҗәдәге һәм телләре дә икенче дәрәҗәдәге кыскасы менә шушы кысынкылык кысу шартларында әлбәттә инде безнең менә хәзерге урта өлкән буыннардан да бер өлеше үз туган телләрен бик аяныч хәл яхшы белмиләр. Ничек алар өйрәтсеннәр үзе белмәгән. Шуңа күрә монда мәктәп гаиләгә таянырга тиеш түгел, гаилә мәктәпкә таянырга тиеш, икесе дә. Ата-аналар инде сүз уңайында әйтәм, өйрәнсеннәр иде. Бик изге теләк менә шушындай. Мөмкин булганча, мөмкинлекләр бар бит. Телевидение, радио менә татарча безнең спектакльләр, китаплар бик интернетта хәзер. Кайберәүләр әйтәләр, менә белмим. Бел, өйрән, үзең татар саныйсың икән. Әллә нәрсә? Кешеләр Кытай телләре өйрәнәләр, инглиз телләре, шундый катлаулы телләрне өйрәнәләр, ә без үз туган телеңне, ана телеңне белмә. Шуның өчен, димәк, ата-ана да өйрәтергә тиеш, мөмкин булганча инде әби бабасы ярдәм итсен, һәм мәктәп әлбәттә. Безнең милли әдәби телебезне саклауның төп урыны ул мәктәп һичшиксез. Менә бу уңайдан инде шактый җитди проблема тора. Безнең соңгы елларда татар мәктәбенә аның алга барышына киртәләр корылды. Һәркемгә мәгълүм, 2 сәгать кенә калдырганда һәм башка теге чыгарылыш имтиханнарын рус телендә биреп, бу үзе бер тема, сөйләшү темасы, мин бөтен эшкәлекләренә кереп тормыйм. Һәр хәлдә татар мәктәпләре бераз кимсетелгән хәлдә, авыр хәлдә. Шуңа күрә бурыч дәүләт кешеләре дә тыңлыйдыр бераз булса да, телевидениеда тыңласыннар иде, кирәк ул аларга да. Менә барлык кешеләрен җыеп, бөтен финансларында, акчасында кызганмыйча мәктәпләрне үстәргә тиешләр, татар мәктәпләрен. Ул уңайдан әйтәм әле, менә полилингваль мәктәп, күп телле мәктәп дигән нәрсә керде. Аңлашылмый нәрсәндә, аны бутарга ярамый. Татар мәктәбе булсын, һәм төп фәннәр нукта торган тел татар теле. Әгәр дә бик кирәк икән, ата-аналар ризалыгы белән төгәл фәннәрне кайбер, физика, математика, химия кебек фәннәрне рус телендә дә укытырга була. Аның зыяны юк. Ләкин гуманитар фәннәр, тәрбия эше, оештыру эшләре барысы да татар рухы, татар мәктәбе. Өч тел балалар, укучылар бәрәхәтләнеп өйрәнә алалар. Бөтен чит илләрдә, менә минем үземнең эш буенча күп илләрдә барырга туры килде. Гарәп илләрендә йөргәндә кызыгып кайта торган идем. Балалар белән сөйләшәбез, мәктәп укучылары белән. Инглиз телендә сыптыралар гына. Ә безнекеләр юк. Чөнки бездә грамматика укытып яталар. Тәрҗемә иттереп анда, ятлатып, кагыйдәләр сөйләшергә өйрәтергә кирәк. Аның методикасы. Менә шул уңайдан бер сорау туа. Шуннан да Флора Сафиуллина күренекле галимәбез, ул да әйтә иде. Менә без русча ник яхшы беләбез? Чөнки кичкенәдән үк бераз попалаганбыз, шуңа күрә беләбез дип. Ә бит менә сез әйтмешли, сөйләмият телен өйрәтергә, балагны сөйләшергә өйрәтергә кирәк. Менә бу мәсьәләдә сезнең фикерләрне ишетик әле. Һичшиксез. Кагыйдәләр ятлаудан башларга түгел. Миндә беләсезме, аны әлбәттә бөтенләй грамматика бирмәскә кирәк дип таңларга кирәкми. Аны һәр вакытта югыйсә бездә бер чиктән икенче чиккә ташлаулар була. Менә грамматика кирәкми дип утыртып балаларны уйнатып кына диләр. Юк, уйнатып кына булмый. Анда ниндидер кирәк булганда гади генә әйтеп, аңлаеш итеп, кагыйдәләрне дә өйрәтергә кирәк. Ләкин алар бик теге үлчәмле генә, үз чама белән генә булырга тиеш. Төп әлбәттә усулы сөйләшергә өйрәтәсең. Шунда төрләнешләрне дә анда килеш белән дә башка күплек кушымчасы да, башкасы фигыльләр дә керә. Менә шунда сөйләшкәндә өйрәтеп җибәрәсең. Бу шулай, менә булай. Кыскасы, аның методикасы бар. Инглиз телен өйрәтәләр бит. Башка телләрендә, Кытай телендә, әллә кайдан телләрдә, гарәп, фарсы телләре бик авыр телләр өйрәнү өчен. Менә шуларның методикасын кабул итәргә кирәк. Юк, менә бездә татарларга, татар балаларына грамматика укытыла иде, чөнки алар тел беләләр, сөйләшү теле. Менә шуны күчерделәр рус мәктәпләренә. Бик озакка сузылды ул күчеш. Менә ничә ел, 20 ел безнең татар рус мәктәпләрендә укыган татар балаларын телсез калдырдылар. Шулай үҗәтләнеп, киреләнеп кирәк иде. Кайчакта Мәгариф министрлыгында җитәкчеләр, Ранада башка укытучылар да белмим инде, анда җаваплы кешеләр бар, аның игътибар итмәделәр. Әйтеп килдем мин үзем. Әйдәгез егетләр, чит телләр кебек өйрәтик балаларга. Татар булса, ничек татар балаларын чит тел кирәк? Аның бит телне белмәгәч татар булудан инде шәһәрдә үскән, белмиләр.
Өйрәтик, яхшылап. Бар, теләк кенә кирәк. Монда үзенә күрә реформа кирәк бу татар телен укыту мәсьәләсендә. Бик җитди карарга. Демәк, Рүзәл абый, минем аңлавымча, менә сезнең бөтен чыгышларның асылы, аның проблематикасы берәй-бергә кайтып кала, телне мәктәптә укытырга кирәк һәм 2 дәрес кенә түгел. Иң беренче мәсьәлә, шулай. Инде һич югында мин шуңа күрә әйтәм анда, хәзер безнең президентыбыз, хөкүмәт, парламент, ягъни Дәүләт Советы, Мәскәүдә Дәүләт Думасында безнең Татарстаннан сайланган депутатлар бергә бердәм рәвештә Россия дәүләтенә мөрәҗәгать итәргә тиешләр. Путинга аңлатып, цивилизация итеп, безнең үзебезнең балаларны телсез калдырырга теләмибез. 2 сәгать кенә безгә аз. Аны башка республикаларда күтәреп алачак, өлкәләрдә. Әйдәгез, без кире кайтыйк. Булган ялгыш аның өчен теге гаепләп бер-берен дип тора кирәк бит. Акыллы итеп, цивилизацияләрен культуралы, әдәпле итеп кенә аңлатырга. Ничек тә тырышып карарга кирәк. Инде дә булмый икән, анда да. Әлбәттә, хәзер шартлар катлаулы безнең хәлебез, мөхит. Ул чагында шушы 2 сәгать белән дә әле, өстәмә факультатив рәвештә өстәргә була. Өстәмә дәресләр итеп бирергә була, тырышсалар бик. Рус мәктәбен күзәтәм, сөйләшергә һич шунда өйрәтергә була. Татар мәктәпләре өчен 2 сәгать булырга тиеш түгел, анда бернинди дә. Чөнки Путинның үзенең сүзе бар. Чит телне көчләп өйрәтергә ярамый. Татар балалары өчен үз тел ул. Анда әгәр дә бик җитдигә киткәндә, Конституциядә безнең телләр турында закон бар. Татарстан конституциясе, Рус конституциясе. Менә шуны әйтергә генә кирәк җайлап. Уважаемые там кто-то, ребята, правильно поймите, мы ведь не против русского языка. Изучаем. Атнага 5-6 сәгать, 7-8 сәгать укыталар. А почему свой родной язык не должны учить, обучать? Тагын бер мәсьәләгә килеп чыгабыз. Менә кайбер кешеләр әйтәләр, татарча сөйләшер өчен көрәшергә кирәк дип, берәү әйтә, көрәшергә түгел, сөйләшергә генә кирәк дип. Менә сезнең караш ничек? Көрәшне ничек аңлыйсың бит аны? Көрәшнең Цивилизация юлы белән, күчерелмә мәгънәсе, аның цивилизация юлы белән менә мин мәсәлән үз фикереңдә ныктыру дигән сүз. Мин инде бөтен аңлы гомеремдә шушы татар телен саклап, яклап, ниндидер ярдәм итәргә тырышам, бик күп мәкаләләр язам, сөйлим. Мин көрәшәм дип әйтә алам, татар телебезнең сафлыгы, чисталыгы, матурлыгы, дөрестлеге өчен. Ләкин ул чыгып бит йозырык белән, сугышу корал белән көрәшү түгел. Көрәшне андый мәгънәдә түгел, көрәшергә кирәк, ләкин ул тырышырга кирәк дигән сүз ул икенче төрле әйткәндә. Әйткәнчә, күчерелмә мәгънәдә, алай сүзне төрле мәгънәдә, кирәкмә мәгънәдә аңлап, әллә нинди начар мәгънәләр чыгарга кирәкми, кайбер кешеләр шулай яраталар. Әле булардан тыш, менә сезнең публицистик язмаларыгыз да шактый күп, шуларның берсе Горур булык дигән өр-яңа китабыгыз. Аның турында да әйтеп үтик. Менә Казанда, Татарстанда татарларның яртысы татарча сөйләшми. Бу бик җитди проблема. Мин фаҗига дип әйтмим, ләкин фаҗига янында торган бу драма. Өйрәтергә кирәк, эш түгел, алай булса бетәчәк. Тел бетсә, татар да бетә, халык та бетә. Бу аксиома. Һәм менә шуның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Халыкның милли рухы булырга тиеш, горурлыгы булырга тиеш. Нәрсә дигән сүз ул? Үзеңне үзең хөрмәт итү, үзеңнең халкыңны ярату, ихтирам белән карау, аның казанышларын, ата-бабаларын, тарихын, безнең һәм шунда әйтәм мин, менә шушы милли горурлык дигән нәрсә тәрбияләү бик әһәмиятле хәзер. Ул булмаса, югыйсә кайбер шикар бит. Нәрсә, зачем мне татарский, зачем? Какая разница има? Тамагым тук, өстем бөтен. Миңа ник русча, ник татарча, ник маричанда юк шул. Безне бит атана тудырган, барыбызны татар итеп, илсез була алмый бит. Җирсез була алмый бер халыкта. Аннан ул мөртәт була. Мөртәт дигән сүз бар татар телендә. Ягъни аңа менә шул ашары нәшеренә булса, башка бернәрсә кирәкми. Мөртәт булырга ярамый. Моның өчен милли горурлык. Ничек тәрбияләп булганда, моның өчен дәүләт политикасы булырга тиеш. Ул катлаулы нәрсә түгел. Радио, телевидениедә, мәгълүмат чаралары, гомумән газета, журналларда, мәктәптә тарихны өйрәтергә, татар тарихын. Менә монда да көрәшәсе бар. Көрәшәсе яхшы мәгънәдә Мәскәү белән үзебезнең
ирешәсе бар үз телегебезгә. Татар тарихын өйрәтергә кирәк, укытырга, бетерделәр аны. Эш түгел ул. Ничек инде? Руслар үз тарихлары менә ничек итеп өйрәтәләр анда? Йөзләрчә сәгать белән. Ә безнең татар балалар үз тарихын белмәсен. Ул начар нәрсә. Татар тарихын өйрәтергә, ә безнең тарих әйбәт, горурланырлык. Безнең бик күркәм шәхесләребез күп. Геройлар, зур галимнәр, сәнгать ияләре, спортчылар, кемләр генә юк безнең бөтен дөньяга сибелгән. Россиядә дә хәзерге җитәрлек. Менә аларны җыеп, һәр кайсын мөмкин булганча балачактан яшьләргә, орта буынга да күбрәк бирергә кирәк, күрсәтергә. Безнең сөйли башласаң, монда мин дә әйтәм бит, сөйләп торып, монда инде вакыт түгел. Шул кадәр күп күркәм шәхесләр безнең, беләсезме? Горурланырлык. Аны кешеләр белми, күбесе. Белмәсә, менә шуннан инде нәрсә ул татар дип карый. Юк, татар милләте иң алдынгы милләтләрдән, беркемнән дә ким түгел. Мин инде зур әйтеп, үзебезне аерып күрсәтергә ярамый, алай без барсыннан да яхшы дип түгел. Ә кайбер сыйфатлар буенча дөресен әйткәндә, безнең тагын да күркәмрәк сыйфатларыбыз бар. Чисталык, пөхтәлек, тырышлык андай, сафлык, әхлаклылык һәм башка. Менә нинди, шушы халыкны бит күркәм итеп күрсәтә белергә кирәк, тәрбияләргә. Менә ул милли горурлык шушы. Милләтебез иминлеге сагында дигән өр яңа китабыгыз чыкты. Менә анда да мин шушы аһәңнәрне тоям. Менә бая сөйләштек бит әле көрәш дип. Менә шушы көрәшнең дәвамыдыр дип беләм анысында. Чөнки бу өр яңа. Әлбәттә. Бу идеологик көрәш бу. Идеологик, идея көрәше. Анда аңлатырга кирәк, яхшы итеп, акыл итеп, мәгълүмат чараларыннан дөрес файдаланырга кирәк. Былтыр гына чыккан Туган тел, милли мәгариф дигән китабыгызда да шул ук тел, стилистика һәм хәтта кайбер хаталар да кузгатыла. Менә без алга таба аларны сөйләрбез әле. Менә анысына да әйтеп китик әле. Менә бит мәсәлән шул сез тикшерә торган, халыкка җиткерә торган, инде бит сез радио аша да, телевидение аша да әйтеп киләсез. Шул кадәр көлке хаталар кайвакыт барлыкка килә. Мәсәлән, бер артистка булай ди. Без кайнанам белән нинди генә фильм карамасак та уртак фикергә киләбез. Фильмны карамагач бит фикер була алмый бит инде, әйме? Менә теге раслау формасы бар бит татар телендә. Русчадан туп-туры әйләндереп, калька, теге фәнни телдән калькалаштырып шулай тәрҗемә итә. Һәм гомумән безнең телне шушы менә үз саф чын туган теленең нормаларын, кагыйдәләрен белмичә, русныкын күчереп куялар өлгеләрен, шул харап итә, калькалаштыру. Мәсьәлә бик җитди. Тел теге сөйләшмәү ягыннан гына түгел, сыйфаты ягыннан да без югалтабыз күп нәрсә соңгы вакытта. Бу үзе бер җитди проблема. Әлбәттә, минем китапларым, мәкаләләрем бик күп. Һәркем укып бетерә алмый аны, зур тиражлар белән чыгарып булмый. Менә анда гына түгел, менә күптән түгел Мәдәни җәмгыять газетасына язып җибәргән идем, әле күренми, бәлки басарлар. Мин мәкаләнең исемен итеп куйдым хәтта. Айгырларның балалары фәлән да күп илләргә таралган. Инде нәселле айгырның балалары дип яза, журналист яза, күп еллар эшләгән. Инде аның әйтәм бит, исемен ни әйтмим, шунда түгел. Ничек айгырларның балалары булсын? Тойлары була, айгырның да түгел, ул биянең бит, әйме? Айгырдан булганнан да тойлар дип әйтергә, әйме? Аннан ул айгырдан үрчегән нәселләр фәлән, аның бараны татарча әйтә. Әминде белмим, ул булганда җирибиятаны белмәгәндерме ул, нәрсәдер анда. Яки тагын бер генә мисал, менә көлке инде ул. Безнең ике туты кошыбыз бар. Берсе ир, берсе хатын. Менә бу Республика газетасының берсендә язылган ул. Bunday тамашалар галәмәт. Бу нәрсә турында сөйли. Болай булса, телнең сыйфатын бетерәбез. Әнә шул базарга барып, итне, бәрәңне алып кайта торган, яки кухняда яшәп торган килгән, моңа каршы, менә моңа каршы да көрәшергә кирәк. Өйрәтергә, балаларны мәктәптә яхшырак өйрәтергә кирәк, сөйләм теленә. Әгәр дә без чыннан да менә мәктәптә татар телен күбрәк дәресләр итеп бирә башласак, мондай хәлгә тарымас идек бит инде, минем уйлавымча. Татарча фикерли торган, татарча уйлый торган балалар. Әлбәттә. Дөрес, анда методиканы татар мәктәпләрендә дә үзгәртергә кирәк бераз. Монсын инде без үзебез ярый, менә без үзебез практикага таянып өйрәндек, менә сездә, мин дә азмы күпме, ә бит мәктәптә, татар мәктәбендә дә күбрәк хәзер бераз күчәргә тырышалар, ләкин әле эшлисе бар анда. Кагыйдә ятлау, билгеләмәләр өйрәтү. Менә шул бара, әйтик анда фигыльләрнең үткән заман фигыльнең 11 формасы бар.
аны санап чыга ул. Ә кулланылышын аның сөйләм телендә күрсәтми. Җөмләләр ичендә, сөйләм ичендә кулланылышын өйрәтми. Менә шулай кала, безнең грамматик формулалар асылынып кала. Ул санап бирергә мөмкин синең кагыйдәңне. Ничек куллана, анысын белми. Монда проблема бар. Аннан сөйли башлыйлар, Пәйгамбәрбез болай дип әйтте, Пәйгамбәрбез заманда болай иде дип әйме? Ул адәм көлкесе инде ул. Ул бик җитди формасына фигыльләрнең аңа игътибар итмиләр. Журналистлар булмаган җирдә бит инде алай дип әйтеп. Үзең күргәне мин шундый студентларга өйрәтә торган идем. Менә мин үзебезнең туган яклары арча ягына шалтыратып сөйләшәм дә, аннан соң үземнең өйдә хатын белән балалар белән әйтәм. Менә арчада яңгыр яуды дисәм, мин татарча әйтмим, чын татарча. Таты яуган дияргә кирәк имеш. Чөнки мин икенче кешенең сүзенә телефоннанмы, үзем күрепме, китаптан укыпмы таянып әйтәм. Менә ул әллә никадәр ул мәгънәләр. Аны уйлап тормыйлар, бөтенесе барды кайтты гына ул. Элементар нәрсә бара иде, бара торган булган. Шул кадәр һәр кайсының мәгънәсе бар аның. Менә телне фәкыйрьләндерәләр, шулай итеп, беләсезме? Барды кайтты бөтенесе килде. Шуннан да шулай әле менә сез әйткән уйлап куйдым, нинди зур байлыктан без 100 сөйләбез баш тартабыз булып чыга бит инде. Рүзәле бу менә шундый бер шәхси сорау бирәсем килә. Менә гомерегезне багышлагансыз шушы өлкәгә әйме? Телевидение, радио аша китапларыгызны укып барам мин, менә мәкаләләр дә чыгарасыз. Бар. Аннан соң менә теге стенага борчак аткан шикелле булмыймы? Менә һаман ишетмиләр бит, һаман тыңламыйлар бит дип гайрәтегез чиккән чаклар булмыймы? Була. Һәм кайча була. Нәрсә әйтә? Мин инде теге яшәгән кеше, өлкән кеше буларак аңа карамаска тырышып, инде берсе булмаса икенчесе укыр. Хәзер укымасалар, миюгә укырлар әле дигән минем бик күп. Менә телне өйрәтә торган анда мәкаләләр 60-70 хәзер китабым. Юқараклар да бар, калыннары да 400-500 битле. Барысы да мактан әйтүдән түгел. Анда күпме белем, күпме ята. Мәкаләләр укымыйлар бу безе, күп укымыйлар. Нәрсә? Хәтта журналистлар да, мин журналистларны хөрмәт итәм. Сездә юк, менә сездә журналист әйме. Мин үземдә журналистлар союзы әгъзасы идем заманында, телевидениедә эшләдем, шушы менә бик кирәкле, бик изге һөнәр. Ләкин менә телгә игътибар итү юк. Үстән таләп итү дә җитми, мәктәптә өйрәтү җитми. Аларның укысылары килми, ирнәләр, беләбез дип уйлар телне, белеп җиткермиләр. Бик күп шуңа күрә ялгышлар җибәрәләр. Үстән таләп булырга тиеш. Мин, мәсәлән, президент булсам, премьер-министр башкасан да тиешле, хәтта журналистлар союзы, мин союз дим, берлек дөрес түгел. Анда минем бик күп менә китапларымда берлек ул икенче нәрсә, союз ул. Шуның председателе дә әйтер иде, егетләр, сез әйдәгез әле, телне булай бутарламагыз, өйрәнегез. Сез бит үрнәк тел бу, халык шуңа карый. Бәлки инде конференцияләр, симпозиумнар, шундый очрашулар кирәк, конференциялар. Менә хәзер безнең вакытта чикләнеп килә торганда шуны гына әйтәм. Мин яшь чагымда димәле, 30 яшьләрендә үк фәннәр кандидаты дигән гыйльми исем алгач та, мине чакыра башлар тәрҗемә мәсьәләләренә багышланган тема буенча якладым кандидатлык, аннан бераздан докторлыкны. Минем барысы да шушы телләр мөнәсәбәт иде. Язучылар союзы, журналистлар союзы, монда икесендә дә тәрҗемәчеләр секциясе бар иде. Огында да түгел, журналистлар союзы Татарстанның район газеталарының редакторларын, редактор урынбасарларын һәм тәрҗемәчеләрне чакырып киңәшмәләр уздыралар, семинарлар берәр атна тотып монда. Анда нәшрият, китап нәшрияты директоры менә мине лектор итеп чакыралар иде. Шушы тема минемчә булгач. Шул вакытларда ук берничә тапкыр шулай чыгыш ясарга туры килде. Шул вакытларда нинди игътибар бар иде. Хәзер юк, уйламыйлар. Менә телгә кара, шуңа күрә менә шушындый тамаша килеп чыга инде, адәм көлкесе телебездә. Мәсәлә бик җитди. Шуннан да шулай. Рүзәл абый, сезгә бик зур рәхмәт. Менә бу тапшыруыбызда катнашуыгыз өчен. Менә бу хезмәтләр адресатларына барып ирешсен иде. Шуннан да иң беренче журналистлар, чөнки алар көн сайын ниндидер хәбәр бирә, көн сайын шушы яңалыклар пульсында кулын тота дип әйтик инде, дөнья сулышын. Һәм алдагы көннәрдә, иншалла, нәтиҗәсе булсын. Бәлки мәктәпләребездә дә телне күбрәк укыта башларбыз. Амин, шулай була күрсен. Мин әле өмет үзеп бетермим. Мен әйтәм бит, сезнең соравыгыз олырлы, ләкин барбер хаклык кайчан булса да ул үзенекен әйтә.
җиңеп чыга. Заманаларга билтер Үзгәрә, аңларлар, яшьләр үсеп җитәр. Безнең кая бара халкыбыз, телебез бетә бит дип күтәреп чыгарлар әле. Имчә җитәкчеләр дә уйланырлар бәлки, истә торган, җитдирәк карый башларлар. Теләк изгедә. Бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар, исәнлектә күрешәбез. Сезгә дә чакыру өчен эшегездә зур уңышлар теләйм. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә мөхтәрәм кунагыбыз филология фәннәре докторы, Казан федераль университетының атказанган профессоры, академик Рүзәл Юсупов булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.